Район башлыгы Рамил Муллин мөслимебездә сафка баскан тамчы йөзү бассейнының файдалануга тапшыру өчен әзер булуын әйтеп, республика президентына рапорт бирде. Шундый олы бүләк өчен мөслимлеләр исеменнән рәхмәтен җиткерде. Хәерле көн, уважаемый Олег Васильевич, Рустем Нургалевич, Александр Валерьевич. Спортивный объект плавательный бассейн Тамча в селе Муслимова площадью 1355 квадратных метров и мощностью 47 человек единовременного нахождения к запуску готов. Бик зур рахмат за такой подарок. Рахмат сізге. Мөслимлеләрнең шатлыгын уртаклашырга Татарстан Республикасы Урман хуҗалыгы министры Рауль Кузеров, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Альберт Хабибуллин да килгән иде. Елдан ел дип сөйлидек. Менә узган елны шундый үзгәреш булды Мөслим районында. Киләсе елга шулай булыр дип. Монда хәзер ай сайын үзгәреш бар инде. Менә мин сезгә телим, шул темп моны алгач, бу темп только алга барсын. Бер кашан да туктамасын. Шуннан да әле кашан гына, әле бер 10 генә ел элек уйга да килмәдер менә шундый мотор объектлар. Азакы менә шул уку ел эчендә ничек мөслим үзгәрде. Бүген нинди Европа иленнәнме, любой шәһәреннән килгән кешегә күрсәтерлек бу объектларны гына түгел, бу тырыш халыкны. Район башлыгы спорт мәктәбенә Татарстан Республикасы спорт министрлыгының акчалата сертификатын тапшырды. Физик культура һәм спортны үстерүгә булышлык күрсәткәннәре өчен бер төркем райондашыбыз спорт министрлыгының рәхмәт хатына лаек булды. Бассейнның төп подрядчысы Казандагы Fortex җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте директоры һәм прорабы район башлыгының рәхмәт хатына лаек булды. Соңгы елларда Мөслим районында спорт белән шөгыльләнер өчен күп мөмкинлекләр ачылды. Күп спорт объектлары ачыла. Һәм инде без спорт белән шөгыльләнергә нык яратабыз. Анапа шәһәренә дә барып кайттык. Татарстандан яклап беренче унлыкка кердек. Без моның белән бик нык горурланабыз. Мин бик шат үзебезнең районыбызда шундый зур олы бассейн ачылуына. Киләчәктә дә бассейн спортларында уңышлар күбрәк булыр дип уйлыйбыз. Һәм бик зур рәхмәт район җитәкчелегенә һәм республикабызга. Кояшлы ак ял зонасындагы заманча бу мәхәббәт объектка килтереп торган асфальт юл һәм җәяүлеләр өчен брусчаткадан эшләнгән юллар илтә. Машиналар өчен парковкалар эшләнгән, бина алдына брусчатка җәелгән. Территориядә яшелләндерү эшләре дә башланган. Яңа бассейнда бер юлы 47 кеше йөзү белән шөгыльләнә ала. Су спортының да яңадан да тагын үсеш алачагына без шикләнмибез. Бу тамчы йөзү бассейны киләчәктә дә безнең халкыбызны сәламәтләндерүгә хезмәт итәр дип мин икеләнмим. Җәмәгать мөслимебез матур, яшәешебез рәхәт, килик, бассейнда yüzик, сәламәтлегебезне ныгытыйк. Чөнки yüzү иң көчле спорт кешегә иң күп файда китерә торган спорт төрләренең берсе. Зурлар һәм балалар өчен аерым бассейннар стандартлар нигезендә эшләнгән. Аларда уңай микроклимат булдырылган, иң яхшы җиһазлар куелган. Душ һәм персонал өчен махсус бүлмәләр дә бар. Мы раньше плыли в маленьком бассейне, сейчас у нас новый бассейн. Да, здесь вода теплая, много пространства, нам здесь очень нравится. Да. Мы приглашаем сюда своих друзей, чтобы они тоже попробовали искупаться в этом бассейне. Biz yaşağında indi bunday mümkünlikler yok idi. Hazır менә рәхәтләнеп мөслим халкының балалары шушы бассейнга олылар да килсә ярый торгандыр инде. Рәхәтләнеп йөрергә ясың, куанычын күрергә ясың булайым. Менә мин карап торам балаларга, үземнең дә yüзәсем килә. Ике апаем да шушында yüзә. Мин алар белән бик горурланам. Мин үземдә yüзү белән шөгыльләнәм. Миңа бик ошый. Мөслим өчен горурлык. Мин үземдә монда йөрергә дип телим. Шунысы сөендерә, Мөслимдә йөзү спорты данын еракка илтердәй егет кызлар үсә. Укучылар командасы мәктәп олимпиадаларында 5 ел рәттән диярлек призлы урыннар яулаган. Йөзү буенча шәхси беренчелектә республика чемпионы исемен алган 10 артык спортчыбыз бар. Шик юк, яңа ачылган тамчы бассейны зур җиңүләргә старт урыны булыр. Әлфинур Доңманова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.